Бисмиллаһир рахманир рахим. Җирләрнең, күкләрнең Раббысына безләрне юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы бөек кодрәт иясе Аллаһы Субханәһу вә Тәгаләгә күңел түреләребездән чыккан сәламнәребез ирешсә иде. Ошбу дөньяга соңгы пәйгамбәр булып җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез, хәбибебез, остазыбыз Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә дә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә, табигыйннәргә һәм аларга иярүчеләргә дә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез, шөкрана догаларыбыз ирешсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар, мөбарәк булсын изге җомга көнебез. Аллаһ Субханәһу вә Тәгалә һәр барчаларыбызның да кылган игелекле изге эшләребезне киң рәхмәте белән кабул әйләп, әҗер сәвапларына ирешүләребезне насыйплардан әйләсә иде. Ике җомга арасында якты дөньяларны ташлап, ахыр дөньяга юл алган газиз дин кардәшләребез бардыр. Газиз әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз бардыр. Аллаһ Раббыбыз һәр барча дин әһелләребезнең, мөэмин-мөэминә, мөслим-мөслимә кардәшләребезнең рухларына догаларыбызны ирештереп, авыр туфракларын җиңел кылып, барасы урыннарын Фирдәвес җәннәтләрендә кылса иде. Аллаһ Раббыбыз алдагы көннәрдә дә мәчет-мәдрәсәләрдә гыйлем туплап, гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә үзе җиңеллек, мөмкинлекләр насыйп итсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар, әлбәттә, Аллаһ Субханәһу вә Тәгалә без бәндәләрне бу дөньяга юктан бар кылды. Юктан бар кылды, тәрбия кылды, пигамбәребезне безгә бүләк итеп, пигамбәребез безне дин юлына өйрәтеп, дин ислам юлына, тугры юлга ничек гамәл кылырга, ничек гыйбадәт кылырга, ничек итеп җәннәтле булырга өйрәтте, газиз дин кардәшләрем. Әлбәттә, элек-электән безне әби-бабаларыбыз, Әти-әниләребез нинди авыр чорларда яшәсәләр дә, дин тыелган вакытта яшәсәләр дә, Аллаһ юк, яисә намаз укыма, яисә ураза тотма, гамәл кылма, гыйбадәт кылма диеп, катгый тәрбияләр алган вакытны да, әби-бабаларыбыз, газиз дин кардәшләрем, һәр барчасы да дин юлында булдылар. Гамәл кылырга тырыштылар, качып булса да, гаетләрен дә, җомгаларын да башкарырга теләделәр. Әлбәттә, гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәп, пешә-пешә булса да безгә динебезне китереп тапшырдылар. Без, газиз дин кардәшләрем, шушы динебезне дәвам итеп, үзебездән соң килә торган буынга, балаларыбызга, оныкларыбызга, оныкчыкларыбызга өйрәтеп, дин исламыбызны ничек итеп бу дөньяда да бәхет-сәгадәттә яшәргә һәм ахыр дөньяга күчкәннән соң да Аллаһ Раббыбызның вәгъдә кылган җәннәтенә ничек кереп булганны өйрәтеп, аңлатып, тәрбияләп җәмәгать балалар, ягъни догачы балалар тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан әйләсә иде. Газиз дин кардәшләрем, әби-бабаларыбыз шәриф Рамазан ае җитте исә, ризыклары булмаса да, гамәл кылырга мөмкинлек булмаса да, тәрәвихләрен дә качып урманнарга, зиратларга качып булса да, җәмәгать хәтта авызларына су каптырып йөргән вакытны да, ураза тотмагыз дип, ризыклар каптырып йөргән вакытны да җәмәгать, бу дин авыр икән, бу динне тотарга мәшәкатьле икән димәделәр. Динне тотарга тырыштылар. Хәтта эссе көннәрдә дә, кырда җәмәгать, кул хезмәте куелган чорларда да әби-бабаларыбыз, җәмәгать, шәриф Рамазан ае җитте исә уразаларын калдырмадылар. Гамәл кылып, гыйбадәт кылып, Аллаһ Раббыбызга якынаерга тырыштылар. Әлбәттә, газиз дин кардәшләрем, динебезне дә тараттылар. Балаларын да өйрәттеләр, оныкларын да өйрәттеләр. Китаплар булмаса да, җәмәгать, бер килеп эләккән китапны күчереп язып, балаларына, оныкларына дин исламны өйрәтергә тырыштылар. Әлбәттә, газиз дин кардәшләрем, безнең ислам дине, шәригатебез татарлар арасында, Мөселман халкы җәмәгать һәрвакытта да гыйлемле, һәрвакытта да белем алырга омтылучан булды. Мөселман бәндәләре һәрвакытта да китап укыдылар, гамәл кылдылар, гыйбадәт кылдылар һәм бик күп җәмәгать, күренекле галимнәребез дә җәмәгать безнең милләттән чыктылар. Шулар арасында җәмәгать бик күп шушы гыйлем, гыйлем ияләребезне һәм әлбәттә динебезне алга табан күтәрү өстендә зур өлеш керткән галимнәребезне дә әйтеп узмыйча ярамас. Алар арасында җәмәгать Габделнасыйр Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани, Хөсәен Фәезханов, Ризаэтдин Фәхретдин, Әхмәтһади Максуди җәмәгать, күпләребез аларның китапларын укып, гыйлем юлына басты. Әби-бабаларыбызның өстәл китаплары булды. Һәрвакытта да Ризаэтдин Фәхретдиннең китапларын, Әхмәтһади Максудинең китапларын укып җәмәгать, күп кешеләр, күп әби-бабаларыбыз динне күбрәк өйрәнделәр, дини гыйлемне, Коръән гыйлемен өйрәнделәр, динебезне тараттылар, газиз дин кардәшләрем. Әлбәттә, безнең өстебездәге бурыч шушы динебезне башкаларга да тарату. Элеккеге китапларны укыпмы? Хәзер, әлхәмдүлилләһ, кая гына барсак та дини китапларыбыз бар. Нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итсәк тә, гыйлемле хәзрәтләребез бар. Мөрәҗәгать итеп, үзебезгә җәмәгать кирәкле гыйлемне алырга мөмкинлек бар. Мәчет-мәдрәсәләрдә булсын. Әлбәттә, мәдрәсәләребез эшләп килә, мәчет алдында җәмәгать курсларыбыз эшләп килә. Болар да барысы да халыкка динне өйрәнергә җиңелрәк булсын. Кыямәт көнендә баргачтан әйтә алмабыз, динне өйрәтмәделәр бит, өйрәтергә урын булмады бит, мәдрәсә булмады бит, барып укыр идем дип әйтә алмыйбыз. Мәчетләребез дә бар, мәдрәсәләребез дә бар, гыйлем тупларга җәмәгать ничә яшьтә телибез? Кече яшьтә телибезме балаларыбызны укытырга? Өлкән яшьтәгеләргәме җәмәгать? Һәрберебез өчен дә, әлхәмдүлилләһ, укырга да, гыйлем тупларга да мөмкинлек бар. Әби-бабаларыбыз заманында мондый мөмкинлек булмаса да, алар качып булса да хәрефен дә өйрәнде, Коръән укырга да өйрәнде, язарга да өйрәнде, динебезне дә таратты, җәмәгать. Хәзерге вакытта иркенлек, әлхәмдүлилләһ. Кая телибез, гамәл кыла алабыз. Кая телибез, гыйбадәтләребезне торгыза алабыз. Бу Аллаһ Раббыбызның безгә җәмәгать биргән җиңеллеге. Җиңеллеге, бәлки бу әби-бабаларыбызның догасыдыр җәмәгать. Әби-бабаларыбыз кулларын догага күтәреп, Әй Раббым, балаларыма, оныкларыма шушындый тормышны күрсәтмә. Раббым, иркендә яшәсеннәр, гамәл кылырга мөмкинлек булсын, гыйлем тупларга мөмкинлек булсын дип, Аллаһ Раббыбыздан сораганга күрә, Аллаһ Раббыбыз безгә шундый иркен тормышны бүләк иткәндер. Газиз дин кардәшләрем, әлбәттә, элек-электән китаплар язып, динебезне күтәргән шушы шәхесләребез җәмәгать, төрле китаплар язып, төрле гыйлемнәр тараттылар. Шиһабетдин хәзрәтебез дә җәмәгать, шушы мәхәлләдә, шушы мәчеттә гамәл кылып, шушы мәчеттә гыйбадәт кылып, бу урында вәгазьләрен сөйләп һәм әлбәттә җәмәгать, шушы мәчетебез янындагы бинада Мәрҗания мәдрәсәсен булдырып, халыкны дингә өндәде. Элек-электән беләбез, Мәрҗания мәдрәсәсе иң олуг мәдрәсәләрдән. Иң олуг мәдрәсәләрдән җәмәгать, чөнки бу мәдрәсәдә Шиһабетдин хәзрәт имамнар, хәзрәтләр, гыйлемле кешеләр тәрбияләгән. Аның укымышлы шәкертләренең бүгенгесе көндә китаплары бар, хәтта алар китаплар язып, безгә динебезне өйрәткәннәр, аңлатканнар. Шиһабетдин хәзрәтебез Мәрҗани җәмәгать шушы мәдрәсәгә килгәннән соң, мәдрәсәгә яңа программа төзи. Яңа программа төзи. Әйе, мәдрәсәләр ул вакытны була, мәдрәсәләр авылларда да, районнарда да була, анда динебезне өйрәтәләр, дини кануннарны өйрәтәләр һәм Шиһабетдин хәзрәт Мәрҗани әйтә, мин ди, бу мәдрәсәдә имамнар әзерләрмен ди. Бу мәдрәсәдә имамнар әзерлим, имам кеше ди, фәкать динне генә белергә тиеш түгел ди. Ул дөньялык гыйлемен дә белергә тиеш дип җәмәгать, химия, биология, астрономия, шундый математика, алгебра, шундый фәннәрне дә кертеп җәмәгать, ул яңа программа төзеп, шушы мәдрәсәдә шәкертләрне тәрбияли. Һәм аның укучылары җәмәгать, аның укучылары бик дәрәҗәле һәм җәмәгать бүгенгесе көндә бик күп китаплар, дини китаплар язган шәхесләр. Әлбәттә, газиз дин кардәшләрем, бу Аллаһ Тәгаләнең бер нигъмәте. Аллаһ Тәгаләнең бүләге җәмәгать, Габделнасыйр Курсави дип әйттек. Ул җәмәгать 9 гасыр ахыры, 19 18 гасыр ахыры, 19 гасыр башларында җәмәгать динебезне күтәрү өстендә, динебезне агарту өстендә зур җәмәгать өлешен керткән кеше. Өлешен керткән зур шәхес җәмәгать татар мөселманнарын, ягъни белемле булсыннар, фикер тупларга өйрәнсеннәр дип, динебезнең асылын, асылына кайтып динне өйрәтү өстендә зур өлешләрен керткән шәхес. Аның җәмәгать бик күп китаплары һәм әлбәттә ул безгә Төрле Коръән аятләре аша динебезне аңларга, динебезнең никадәр пак, чиста дин икәнлеген, шушы юлдан барсак кына безне якты юл көтәчәген һәм инде ахыр дөньяда да җәннәтле булырга тырышырга өйрәткән. Һәм әлбәттә, җәмәгать, аның бер сүзе булган, ул шундый сүз әйтә торган булган. Белемсезлек ул җәмгыятьнең зәгыйфьлеге дип әйтә торган булган. Белемсезлек, ягъни наданлык дип әйтик, наданлык, укымаулык, тырышмаулык ул бу дигән безгә өйрәткән җәмгыятьнең зәгыйфьлеге. Ягъни белемле кешеләр, гыйлемле кешеләр алар җәмгыятьне дә күтәрә. Илебезне дә, милләтне дә, динне дә күтәрә белемле кешеләр дигән һәм шулай итеп ул бик күп китапларын язып җәмәгать динне халыкка өйрәтергә тырышкан. Әлбәттә, Шиһабетдин хәзрәтебез дә, Мәрҗани җәмәгать аның китаплары бүгенгесе көндә дә бар, тәрҗемә кылынган китаплары да бар. Әле тәрҗемә ителмәгән китаплары да бик хисап. Аның җәмәгать дини китапларны Шиһабетдин хәзрәтебез гарәп телендә язырга тырышкан. Күбрәк гарәп телендә язган һәм шул вакытны татарлар сораганнар, Әй Шиһабетдин, син бит татар кешесе, Син бит татар милләтеннән, нигә татарча язмыйсың китапларыңны дип сораганнар һәм Шиһабетдин хәзрәт нәрсә дигән? Мин китапларны дигән татарлар өчен язмыйм, мин китапларны мөселманнар өчен язам дигән. Мөселманнар өчен язам. Мөселман бәндәсе динне дә өйрәнер, Коръәнне дә укырга өйрәнер, минем китапларымны да укыр, гамәл дә кылыр, гыйбадәт тә кылыр, мин шулар өчен генә язам. Бер милләт өчен, татарлар өчен генә язмыйм, дигән газиз дин кардәшләрем. Әлбәттә, аның китаплары бүгенгесе көндә төрле телләргә тәрҗемә кылына. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләдән бер биргән нигъмәт. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте җәмәгать шушы урында, шушы Мәчет мәхәлләдә җәмәгать гыйлем алган, гыйлемен тараткан кеше, гыйлемен өйрәткән, шәкертләр тәрбияләгән, мәдрәсәдә гыйлемен биргән кеше җәмәгать, шәхес җәмәгать. Шуңа күрә без аларны беркайчанда да онытырга тиеш түгел. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу галәйһи вәссәлам галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары дигән бит. Галимнәр пигамбәрләрнең варислары дигән. Пигамбәрләр мирас итеп динар да, дирхам да калдырмады, алар бары тик гыйлем генә калдырды дигән. Кем дә кем аны алса, үзенә бик зур элеш алган булыр дигән пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам. Әлбәттә, пигамбәрләр дә, галимнәр дә үзләреннән соң бернинди дә нәрсә калдырмады. Байлык та калдырмады, ниндидер мал-мөлкәт тә калдырмады, зур-зур ниндидер дәрәҗәле-дәрәҗәле йортлар да калдырмады, алар үзләреннән соң тирән эз калдырырлык җәмәгать гыйлем калдырды, белем калдырды, башкаларга тарату өчен гыйлемне безгә җәмәгать тапшырды, шушындый авыр чорларда өйрәтеп, аңлатып безгә җәмәгать шушы динебезне китереп җиткерделәр. Шуңа күрә, газиз дин кардәшләрем, без ул шәхесләребезне беркайчан да да онытырга тиеш түгел. Шиһабетдин хәзрәт әйткән сүзләр бар бит. Өч әйбер диндә булмаса да, алар динне саклый ди. Өч әйбер диндә булмаса да, алар динне саклый. Беренчесе җәмәгать милли тел, телебез. Икенчесе милли кием, өченчесе милли гореф-гадәтләр ди. Шушы өч әйбер ди, алар диндә юк, ләкин аларны әгәр дә сакласак, димәк, динебезне дә саклаган дигән сүз. Шиһабетдин хәзрәт шушы әйберләрне җәмәгать, милләт ара, дин ара җәмәгать һәрвакытта да дуслыкны, татулыкны саклаган. Һәрвакытта да милләтләр һәм дин алар бергә булырга тиеш. Алар бердәм булырга тиеш, бер-берсен яклап, бер-берсен саклап торырга тиеш дип җәмәгать безгә өйрәтеп аңлаткан. Һәм әлбәттә Шиһабетдин хәзрәтнең дә бик күп китаплары бар. Бик күп безгә өйрәткән җәмәгать китаплары безне тәрбия кылырга, безне туры юлдан барырга өйрәткән китаплары бик хисап. Шуңа күрә шушы гыйлемнәрне дә өйрәнеп, Аллаһ юлында Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылса иде. Ризаиддин Фәхретдин хәзрәтләрен дә җәмәгать ишетеп беләсез. Ризаиддин хәзрәтләре, Ризаиддин Фәхретдин хәзрәтләре җәмәгать безгә динебезне күтәрергә үзләренең өлешләрен керткән. Динебезне күтәрергә, әхлак, тәрбия турында бик күп өлешләр керткән. Әхлак тәрбияле булу, тәрбияле булу бу фәкать җәмәгать дөньялыкта яшәгәндә генә түгел, динне таратканда да, мәчеткә килгәндә дә, өйдә дә, урамда да, хезмәт урында да, һәр вакытта да тәрбияле, әхлаклы булуны өйрәткән аның китаплары бик хисап. Әлбәттә, ул әхлак, тәрбия мәсьәләләренә бик күп игътибар биреп, төрле китаплар тәр, китаплар язган. Аның җәмәгать тәрбияле бала, тәрбияле ана, тәрбияле ата дигән бик күп китаплары бар. Һәм җәмәгать шушы китапларда ул балаларны тәрбияләү буенча ана нинди булырга тиеш, ата нинди булырга тиеш, болар турында җәмәгать тәфсилләп, тәфсилләп аңлаткан. Әлбәттә, җәмәгать бу зур шәхесебез һәм инде әлбәттә җәмәгать безгә динебезне өйрәнгәндә бер үзенең өлешен керткән шәхесләрнең берсе. Һәм җәмәгать алдагы бер шәхесебез ул да булса Галимҗан хәзрәт Баруди. Галимҗан Баруди җәмәгать беләбез, Мөхәммәдия мәдрәсәсен нигез салып, анда җәмәгать үзенең дәресләрен биргән кеше. Дәресләрен биргән, гыйлемен тараткан шәхесләр җәмәгать динебезне күтәрергә үзенең өлешен керткән. Шушы мәдрәсәдә җәмәгать гыйлем тараткан, анда фәкать безнең, ягъни татар милләте генә укымаган. Төрек халкы булсын, башка милләтләр булсын, казахлар булсын, һәрберсе дә анда килеп гыйлем алырга тырыша торган булганнар. Һәм җәмәгать, бүгенгесе көндә дә Алланың рәхмәте белән Мөхәммәдия мәдрәсәсе үзенең эшен дәвам итә. Балаларга, шәкертләргә, өлкәннәргә, өлкән буынмы, хатын-кызмы, ир-атмы, барсы өчен дә җәмәгать гыйлем тарату юлында үзенең хезмәтен башкара. Кемнәрнеңдер гыйлем алырга ниятләре, теләкләре бар икән, Гыйлем тупларга ниятләре бар икән, кичке курслар да бар, ял көне курслары да бар һәм, әлбәттә, җәмәгать анда торып укый торган яшьләр өчен, мәктәпне тәмамлаган яшьләр өчен дә җәмәгать, кызлар өчен дә, егетләр өчен дә укырга мөмкинлекләр бар. Аллага шөкер, бүгенгесе көндә динебез чәчәк ата, Аллаһының рәхмәте белән, газиз дин кардәшләрем, һәрбер гыйлемнәр күтәрергә, нинди генә гыйлемне алсак та, дөньялык гыйлеменме, Дини гыйлемне алсак та, һәрберсен күтәрергә дә Аллаһ Тәгалә үзенең юлларын ачты, безгә җәмәгать туры юлларны күрсәтте. Шушы юлларда җәмәгать һәрберебезгә дә Аллаһ юлында гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә үзе насыйплардан кылса иде. Һәрбер гамәлләребез кеше күрсен өчен түгел, Аллаһу Тәгаләнең ризалыгы өчен диеп җәмәгать гыйлемнәребезне дә таратып, гамәлләребезне дә кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан әйләсен. Аллаһ Раббыбызның Коръәни Кәримендә Аллаһ Раббыбыз без бәндәгеләргә бер аятендә болай дип җиткерә. Әстәгыйзу билла, әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кад әфләхәл муъминун, әлләзина һум фихи салатихил хашигун ди. Аллаһ Раббыбыз шушы аятендә без бәндәләргә җиткерә, газиз дин кардәшләрем, шушындый мөэминнәр ди, җәннәтле булырлар. Шушындый мөэминнәр җәннәтле булдылар, кемнәр гамәлләрен, гыйбадәтләрен хушуг белән башкардылар, ди. Хушуг белән, ягъни бирелеп башкардылар, ди. Күңелләре белән бирелеп, кемдер күрсен өчен әле дип түгел, кемдер күрсен әле, мактасын әле, миңа әйтсен әле, бигрәк намазга баскан кеше икән, бигрәк дини кеше икән дип мактасын әле дип түгел, ди, ә инде хушуг белән бирелеп, Аллаһ Раббымның ризалыгы өчен башкарам. Аллаһ Раббымның ризалыгы өчен гамәл кылам. Аллаһ Раббымның ризалыгы өчен гыйбадәтләремне башкарам дип яшәгән кешеләр, ди. Гыйбадәтләрен кылган кешеләр җәннәтле булырлар, ди. Җәннәтле булдылар, ди газиз дин кардәшләрем. Шуңа күрә гамәлләребезне, гыйбадәтләребезне үз вакытында торгызып, Аллаһ Раббыбызның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә дә Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә дә насыйплардан кылса иде. Диннән ерак булган бәндәләргә Аллаһ Раббыбыз дин ислам юлына күнеп, килеп, мәчетләргә килеп, гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә Аллаһ насыйп итсен. Әле бүген генә җомгага килгән дин кардәшләребез бардыр. Аллаһ Раббыбыз аларга да җиңеллек биреп, киләсе көннәрдә дә җомга гыйбадәтләрендә, биш вакыт гыйбадәтләрдә мәчетләрдә күрешергә, очрашырга, гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшәргә дә Аллаһ Раббыбыз насыйп вә мияссәр әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة. قامت. الله أكبر الله أكبر والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أي ربم، үзеңнең ризалыңны, рәхмәтеңне, күркәм шәфәгатеңне, күркәм мәгъфирәтеңне өмет итеп, изге мөбарәк сәфәр аеның ошбу күркәм җомга көнендә үзеңнең йортыңа җыелышып, өсләребездә булган фарыз, вәҗиб, сөннәт гамәлләребезне башкарып, Раббым, изге Коръән аятларын укып, тыңлап, ишетеп, кулларыбызны догага күтәрдек. Күтәргән кулларыбызны буш кылмасаң иде. Укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер вә савапларны ике дөньяга рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез, хәбибебез, остазыбыз Мухәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең рух шәрифенә ирештереп, һәр беребезгә дә аның шәфәгатенә ирешүләребезне насыйплардан кылсаң иде. Хасил булган әҗер вә савапларны Адәм атабыздан алып бүгенгесе көнгә кадәр җир йөзенә килеп киткән мөэмин мөэминә, мөслим мөслимә кардәшләребезнең, Раббым, һәр барчаларының да рухларына догаларыбызны ризык итеп, әҗер сәвап итеп барып ирешүен дә насыйплардан әйлә. Дога өмет иткән газиз әти-әни, әби-баба, ир туган, кыз туганнарыбыз бар. Җәмигы кабер әһелләребезнең рухларына кылган догаларыбызны, эшләгән игелекле изге эшләребезне Раббым Алла якты нур булып барып ирештереп, каберләрен нурландырып, кабер газапларыннан үзең саклап, каберләрен киң һәм нурлы кылып, кабер газапларыннан үзең имин кылып, җәннәт нигъмәтләре белән нигъмәтләндерсәң иде. Һәр беребезгә дә, Раббым, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып, камил мөселман булып, мөбарәк дөньяда яшәп, дөньядан күчкәндә «Ла илаһа иллаллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ» дигән иман кәлимәләре белән күчеп, вәгъдә кылган җәннәтләреңә, фирдәвес җәннәтләреңә ирешергә дә үзең насыйплардан кыл. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза, мәшәкать-борчулардан үзең имин кыл. Ил-көннәребезгә тынычлык бир. Падишаларыбызга сабырлык биреп, ислам диненә көч-куәт, өстенлек биреп, үзләребездән соң килгән буыннар, балаларыбыз, оныкларыбыз, оныкчыкларыбыз да динебезне куәтләүче буыннардан кылып, әҗер-сәвапчы, догачы буыннардан әйләсәң иде. Әй, Раббым, сугыш бара торган урыннарга да хәерле тынычлыгыңны насыйп ит. Хәерле якка гына тиз арада хәл ителүен дә насыйплардан кыл. Шунда катнашучы солдатларыбызга да саулык-сәламәтлек белән, тиз арада җиңү илә газиз әти-әниләре, газиз гаиләләре, газиз балалары янына кайтып, тыныч илләрдә, аяз күкләрдә яшәргә дә үзең насыйплардан кыл. Сугыш афәтләреннән, ачлык, ялангачлык хәсрәтләреннән үзең сакласаң иде. Раббәнә гыфир ләнә вә ли ихванилләзинә сәбәкүнә бил иман. Раббәнә лә тузиг кулубәнә бәгъдә из һәдәйтәнә вә һәб ләнә мин ләдүнкә рахмә иннәкә әнтәл вәһһаб. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кыйна газабән нар. Бирахмәтикә йә әрхам рахимин. Амин. Аллаһу әкбәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Алейкум ассалам. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Амин. Алла рәхмәте булсын. Алейкум Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Алла рәхмәте булсын. Аллаһ кабул кылсын. Амин. Кабул кылсын Аллаһ Тәгалә. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Исән саумы? Хәлләрегез ничек? Давай. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. О, алейкум ассалам. Вот молодец. Алейкум ассалам. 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 Исән саумы? Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Исән саулыкмы? Алейкум ассалам. Иминлекме сез? Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Хәлләрегез? Амин. Исән саулармы? Үзегезнең хәлләр. Иминлек. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам ва рахматуллахи. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам ва рахматуллахи. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Исән саумы? Тәртипме? Молодец. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير منزلين برحمتك يا أرحم راحمين. Аллаһ Тәгалә хәерле бәрәкәтләр бирсен, җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.